яшьләр бик актив иҗат итә, ләкин аларның барысы да Идел журналына әйдә бастырыйм әле дип килергә терекләре генә юк. Безнең бөтен афәт бу, бөтен яшьләр арасында алар басма матбугатта чыгуны алай үзләренә максат итеп куймыйлар. Чөнки аларның социаль челтәрләре бар. Алар анда үзенең иҗатын бирә баралар. Алар нидер подкастларда катнашалар, YouTube каналларда ашырга мөмкин, аларга ул кирәк түгел. Ләкин шул ук вакытта без аларны шул үзебезнең YouTube каналында күрсәтеп, матур итеп тәкъдим иткәннән соң, алар инде бик канәгать калып, шулай иҗатка тартылалар дип басма матбугатка да тартылалар. Һәм бу уңайдан менә шушы яшьләр өчен басма матбугатның роле ни дәрәҗәдә соң? Biz менә аларны әйтеп китим инде, мин аларны үзем шәхсән берәмтекләп социаль челтәрләрдән чүпләп утырам. Эзлисез. Эзлим, чүпләп утырам. Һәм әзрәк кенә активраклары бар икән, шундук аларны күрсәтер өчен, шул ук пиар бит инде ул, мәсәлән, әдәби суд проекты, безнең күптән бара торган әдәби суд проекты, мин аларны судка җәлеп итәм дә, һәм аларны әлбәттә мактау, суд алар аңлый, чөнки кайсы берсе әлбәттә борчылып инде мине гаеп иттеләр, тегеләй булай борчылырга мөмкин, ләкин шул вакытта ул бик зур пиар, ул Идел журналында гына бара торган проект түгел, без аны тәкъдим итәбез җыентыгын чыгару өчен язучылар берлегенә, идарә утырышларына, секция утырышларына, шулай итеп язучылар берлегенә кабул ителгән безнең яшь авторларыбыз бар. Һәм ул мотивация да бит әле алар өчен. Әлбәттә, менә аларны белеп, күрсәтеп, гел аңлатып торырга кирәк яшьләр өчен. Шулай ук Идел журналының рус вариантында бастырылган әйтик ниндидер язмаларны, әсәрләрне сез шулай ук татарчада бастырылганнарны русчага тәрҗемә итәсез. Ялгышмасам, әллә ул бик әйбәт идея иделегелектән килгән, татарча Иделне русчага тәрҗемә итеп барылган гомер буе. Ләкин соңгырда вазгыять үзгәрде. Монда инде без генә гаепле түгел, Роскомнадзор таләпләре буенча алар инде аерым басма, аларның йөзеге бөтенләй үзгәреп килә. Мин инде ике журналның директор буларак әйтә алам. Алар татарча белмәгән татарларны үзләренең татарлыкларын белү өчен хезмәт итәргә тиеш. Һәм ни дәрәҗәдә уңышлы соң ул? Ни дәрәҗәдә уңышлы? Соңгы арада экспериментлары бара. Төрле вариант. Менә безнең һәр октябрь санын читтән редактор, яшь кеше, бөтенләй башка өлкәдә эшләүче кеше журналны чыгарачак, баш мөхәррир вазифаларын алып, аннан соң күрәбез инде, әлегә Айсылу Хафизова килгәннән соң төрле кызыклы социаль челтәрләр белән дә бәйле, шул вакытта музыка белән дә бәйле экспериментлар бара әлегә. Әлегә алар үзләрен эзлиләр. Бүгенге көндә менә әйтеп бит инде, Идел журналы ул яшьләр аудиториясе өчен диде, һәм яшьләрнең тәрбиясе бит ул хәзер башкачарак. Алар китап, гәҗит тотып укып утырмыйлар. Дөрес сүзгә җавап юк, анысын дөрес аңлыйм. Эшегезне ни дәрәҗәдә теге юкка дип әйтүем дөрес түгел инде ул, бәлки ни дәрәҗәдә ихтыяҗы ни дәрәҗәдә? Беләсеңме, миңа Рүзәл Мөхәммәтшин әңгәмә вакытында, мин аңардан кайчандыр әңгәмә алган идем, ул миңа әйткән иде, менә минем татарның саны күбрәк булуы кирәкми. Миңа шул үзен чын татар итеп санаган татарлар арасында минем үземнең баламны да күрү минем өчен бәхет булачак дип әйткән иде. Мин дә шулай дим, һәр аудитория үзен таба. Менә без чыгарган журналлар, без хезмәт иткән хәт 50 генә кеше укысын, хәт 100 генә кеше укысын. Аның максаты дөрес булсын һәм ул үзебезнең шул эштә булган бөтен хасиятләрне канәгатьләндерерлек булсын. Мин гомергә Гөлсәнең теленә гашыйк булдым, чөнки ул шул кадәр матур итеп, тәмле итеп әйтә татар сүзләрен. Менә юкка гына әйтмим мин моны хәзер, чөнки сезнең журналыгызда да калькалаштыру дигән ниндидер бер сәхифә бар бит, әйме? Бүгенге көндә онытылып барган татар сүзләре кулланылмый, әйме? Аларны менә көнкүрешкә кертү дип әйтик, әйме? Шул сүзләрне ниндидер уен формасында көнкүрешкә кертеп җибәрүме? Сездә менә ниндидер шундый сәхифәләр белән ниндидер уен формасында дип әйтик, халыкка нидер яңа сүзләр кертү өстендә дә эш алып барасыз дип беләм, ошмасам. Ул бик кызык әйбер. Хәзерге вакытта теле байлыгым дип гади генә әйттереп куйдык без аның исемендә. Сәхифә ул безнең Ринат Сәфәров алып барганы телче, галим, лексикография бүлеге мөдире, ул Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел әдәбият һәм сәнгать институтында
Һәм менә ул соңгы арада менә шундый авыррак сүзләрне, телебездә барган хаталы сүзләрне табып, гади иттереп халыкка алмаштыру эшен безгә башлап җибәрде. Без аны дәрес иттереп башлыйбыз. Беренче дәрес, икенче дәрес, өченче дәрес дип остаханә. Һәм шул ук әйбер дөрес сөйләү мәсьәләсендә инде безнең Кыямовлар кыздыра дигән сәхифәбез бар. Ансы YouTube форматта бара бу. Илдар белән Мөршидә Кыямовлар. Менә инде Ринат Сәфәровны да шунда җәлеп итәргә өмет итеп торабыз. Чөнки телдә, сөйләшүдә барган безнең хата кимчелекләребез, яки дөрес әйтмәгән сүзләр барысында менә шулай әкрен чәйнәп, тәфсилләп аңлату ул инде безнең эшләнә торган эшләрнең берсе. Эшләнергә тиешле эшләребезнең берсе. Әйе. Сорау бәлки бераз куркынычрак та, яңгырар, тел бетә, милләт бетә, һәм шулай инде бүгенге көндә яшьләр татар телендә сөйләшмиләр. Бүгенге көндә ниндидер урта буын яшьләр өчен яхшы платформа ясап калдыра алмый дигән менә шундый ниндидер хафалы сүзләргә ничек карыйсың? Мин үзем андый нәрсәне гел уйлап йөрим, борчылам, сүздә юк, минем дә күңелемдә бар ул нәрсә, ләкин үзем мин нәрсә эшләдем, татар телен үстерү һәм аны саклау өчен дигән сорауны да куям мин. Һәм шуннан әкрен генә үзем эшлим, миннән күреп башкалар да. Мәсәлән, үземнең Instagram сәхифәсе яки социаль челтәрләрдә ул мемсов татар телендә. Ул шулай ук бер бүлеге шуның. Мәсәлән, мин кызыксынам, мин татар шәйләре ясыйм һәм аны үзем бүләккә әзерлим, аның наклейкаларын саф татар телендә ясыйм һәм өләшәм. Ул да шул ук әз генә эшләнә торган эшләрнең берсе. Һәм мин борчылган идем, баланы икенче татар гимназиясеннән алып 180 дип әйтик инде күчердем мин башка мәктәпкә яшәү урыны белән бәйле булгачтын. Һәм шунда беренче тапкыр әзрәк айнып киткәндәй булдым. Дөньяда башка нәрсәләр бара икән әле дип. Чөнки бала моңарчы йомырка эчендәге сары кебек кенә яшәгән. Ул инде теге белмәгәнмен, саф татар телендә генә аралашып яшәлгән. Монда баксаң, татар теле ул дәрәҗәдә үк өйрәтелә, ул дәрәҗәдә үк бөтен ата-аналарга да кирәкми икән дигән фикер калып бер тетрәнгәнем. Ләкин Аллага шөкер, балам халыкара татар теленә халыкара олимпиадаларда да катнаша. Шул ул да аның үзеннән тора, бетә дип йөрү түгел, менә мин аларга да сеңдерергә тырышам. Менә бала үстер дип әйтәләр бит инде, балаңа тел бир дип. 5-не үстерә алмасак та, берне булса да саф татар телле бала иттереп үстерергә тырышабыз инде. Шулай да бүгенге көндә әйтик, менә яшь буынны үстерүче әти-әниләр, бу инде безнең чор дип әйтик хәзер, әмма әти-әниләр, алар үзләре саф татар телендә сөйләшә белсәләр дә, алар татар телен камил белсәләр дә, ләкин аларның балалары бүгенге көндә ул дәрәҗәдә татарча белмиләр, өйдә дә сөйләшмиләр дип сөйләшмәү дәрәҗәсендә инде. Бу проблема ата-аналар гына проблемасы микән? Шулай ук мөхит проблемасы микән? Әллә мәгарифтә проблемасы бар микән? Ничек уйлыйсың монда? Кайсының йогытысы күбрәк икән? Төрле яктан карасаң, һәр кайсыннан да нәрсәдер табырга була, сүздә юк. Әйтәм инде, мин үзеңнән башла һәм дәвам ит. Менә шул нәрсәне күзәтеп торырга кирәк. Мин сүксәм хәзер мәгариф министрлыгында сүгергә булдыра алам. Үзебез эшләгән оешманы да, ата-аналарны да сүгеп кенә бер нәрсә эшләп булмый бит инде. Ул кешенең әгәр дә эчендә салынган икән, эченә саласың икән син аны, әйме, ул кайчан да булса бар калкып чыгачак. Менә бездә читтәге татарлар белән элемтәдә без әйме аларның ничек иттереп элеккеге чорда сибелгән мәрҗәннәр дигән безнең сәхифә алып барабыз. Читкә китеп үзенең татарлыгын ничек иттереп чыккан, ничек күрсәткән, ничек язган, нәрсә эшләгән, ул әгәр дә салынган икән, ул геннарга салынган була барыбер. Менә шул генетика бик зур әйбер дип әйтә алам, чөнки үзем татар авыллар турында китаплар язучы автор буларак моңа имам камил ышанам. Менә без еш кына сөйләм дибез, татар теле дибез, басма матбугат турында әйтәбез. Ләкин бар шундый категория милләттәшләребез дип әйтәгә, әмма алар үзләрен чын татар дип хис итәләр. Менә хәтта бер көнне мин социаль челтәрдә, Instagramда Салават Миңнехановны карадым, әйме. Татарча сөйләшеп йөрибез ди, аэропортта ди, менә бер егет килде дә ди, русча ди, как приятно слышать родной речь дип әйтә ди, ана телен ишетү шундый рәхәт. Үзе рус телендә әйтә ди. Ул үзе бер авыз сүз татар белми ди. Ләкин ул үзе татар ди, һәм үзен татар дип хис итә ди. Шуның белән ул
теге горурланып әйткән менә телне сөйләү мөһим түгел, ул үзен хис итсен, милләтнең бер вәкиле итеп хис итсен дип. Телне өйрәнергә була, өйрәнер әле ул иншалла. Әйе. Менә милләттәшләребезгә нәрсә әйтергә мөмкин, әйтекмәсә, радио дулкыннар ашалар бит шулай ук тыңлап йөриләр Болгар радиосын. Бәлки алар инде бүгенге көндә татар телен өйрәнү юлындадыр. Алар бәлки белмиләрдер, безнең татар теле өйрәнү буенча онлайн курслар да бар. Аларны интернеттан җыйдың, өйрәндең, теркәлдең һәм шундый уен форматында бара торган бик кызыклы безнең проектларыбыз бик күп. Бер дә эшләнмәй дисә дә, бик күп эшләнә. Шул ук YouTube каналларын ачып карарга кирәк. Шул Идел журналы без дә шуңа хезмәт итәбез. Һәм башка матбугат чаралары да ул теге татар теле бетсен дигән сүз түгел. Без көне-төне моның өчен эшлибез. Эшлибез дигән без җан атабыз шуның өчен. Шуның белән янып яшибез. Бүгенге көндә милләтнең менә йөзе каршы булырда яшь язучылар бармы? Яшьләр, яшь иҗатчылар бит инде сезнең басма матбугатта. Бармы менә шундыйлар әйтик, заманында булган Хәсән Туфаннар кебек, бармы шундый яшьләр? Менә берничәсен генә булса да исемнәре белән, фамилиялары белән атап үтеп буламы? Алар таныштыр да бәлки. Бәлки таныш булмаганнарын әйтерсең. Әйдәгез, мин тәкъдим итәм, Туфан каналына кирип шуны тыңлап карарга кирәк. Реклама дип кабул итмибез без моны, әмма дә ләкин бара торган яшьләр өчен генә эшләнә торганда бернинди реклама юк. Ул безнең яшьләребезнең үзләре укуындагы шигырь бар, әлбәттә. Мин бик сөенә бездә басылган авторлар инде, мәсәлән, кайчандыр бездә Гөлүсә Батталова басыла иде. Ул инде Этнә кызы, хәзер инде Казан утларын тота торган, каләмле, шундый үзенең сүзе була торган, ниндидер фикер кирәк булса, әйдәле Гөлүсә шул вакыйга уңайыннан язып бирә дигәндә язып бирә торган. Лилия Фаттахова Чаллыда, менә ул хәзер Мәйдан журналының баш мөхәррире итеп билгеләнде. Яза торган кеше беркайчан да югалмый, ул барыбер чыга, калкып чыгалар алар. Һәм әлбәттә без аларга юнәлеш кенә күрсәтеп җибәрәбез. Без мәйдан, без алар өчен мәйдан. Әнә шушы мәйданда әлбәттә тамашачылар да кимемәсен, әлбәттә инде кулланучылар да кимемәсен дигән теләкләрдә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Шул кадәр тиз узып китте. Бик файдалы мәгълүматлар алдык. Үзем өчен дә алдым, тыңлаучыларыбыз да шулайдыр дип уйлыйм. Татар мәйданы тапшыруына килүең өчен бик зур рәхмәт. Студиябызның кунагы язучы, журналист, Идел журналының баш мөхәррире Гөлүсә Закирова булды. Һәм без әлбәттә гел өмет белән яшибез. Һәм радио тыңлаучыларга да шул үметләрен бер кайчан да киметмәсеннәр дигән теләктә калам.